Исәнмесез, сез Яңа Гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Сез безнең формат түгел. Сез безгә туры килмисез. Кирәк булсагыз, без сезгә үзебез шалтыратырбыз. Сезнең үз адресыгызга бу сүзләрне ишеткәнегез бармы? Минем бар. Һәм бүген килгән кунагыбыз да искәрмә түгел. Аның каравы, ул бүген татар эстрадасының иң перспектив ирад җырчыларының берсе. Меңләгән хатын-кызлар мәхәббәте, хитлар һәм концерт турлары. Димәк, бүген бездә кунакта Альберт Валиуллин булачак. Күзләреңдә сөю күреп адаштым мин, гашык булып назга тулып саташтым мин. Исемеңне мең кабатлы иреннәрем, тойдың микән кушылганын күңелләренең. Күзләреңдә сөю күрдем язлар, миңа гына саклап торган татлы назлар. Күрдем бәхет, күрдем килер куанышым, рәхмәт сиңа миңа гына булган өчен. Күзләреңдә сөю күрдем язлар, миңа гына саклап торган татлы назлар. Күрдем бәхет, күрдем килер куанышым, рәхмәт сиңа миңа гына булган өчен. Сәлам, Альберт. Бик шатбыз сине күрергә без. Хәерле көн, Лилия. Мин дә шатмын. Син әле безнең өчен шундый ачылмаган китап, гадәттә интервьюга килгәндә башка кешеләр белән моңарчы эшләгән бик күп интервьюларны укыйсың. Синең белән әле андый интервьюлар да бик күп түгел бугай. Узып киткән туган көннәрең белән сине. Бик рәхмәт. Рәхмәт, Лилия. Инде теге яшь барган сайын, там бер яшь өстәлгәч, ул инде киресенчә уйлый башлыйсың. Туган көннәргә бүтәнчә карый башлыйсың. Элек бит инде иң көтелгән көннәрнең берсе ул туган көн. Монда инде әз генә моңсуландырып җибәрә. Шуңа күрә 41 яшь 14 булса тагы да яхшырак булыр иде. Ә синең 14 вакытка кайтасың киләме? Кайтасың килә. Әйдә, 14-не искә алгач, инде балачактан башлап синең белән танышуны син Ярчаллыда. Тумыш Ярчаллыдан, инде мәктәпне шунда бетердем. Мәктәпне бетергәчтән бер 2 елдан соң төпләнеп Казанга күчтем мин. Шул 2002 еллар иде ул. Институтка кергән. Хыялап килде инде җырчы булырга теләү хыялы Казанга. Казанга мин инде мәктәп вакытында шул каникул булса, берәр бәйрәм көннәре булса, мин тизрәк миңа Казан кирәк иде. Менә бу үзенчәлекле тембр, тавыш, кемнән күчкән? Гадәттә бит инде кемдер җырлый торган була гаиләдә. Җырлау ягыннан минем әтидән иде, җырлый торган кешеләр иде. Әти инде мәрхүм, ул 91-нче. Әтигез иртә китеп барган, әйме? Әйе. Иртә китеп барды. Алар икесе дә җырлый торган кешеләр. Әти инде гармонда да уйнап җырлый иде. Шалада инде КамАЗ заводында эшләгәндә, ул барлык ДК КамАЗ инде конкурсларда дип әйтгәндә, барлык бәйрәмнәрдә катнашырга тырыша иде. Актив, бик актив, үзе уйнап, җырлап, шундый кеше иде. Ничә яшь иде әтигез киткәндә син? Мин 2нче класска барган идем инде. Ул 1 сентябрьдә үлеп китте. 33 яшь иде. Әни сезне? Әни инде безне 2 баланы инде, минем бер туган апам бар, Лилия, алар. Ул инде безне үзе тәрбияләде. Башка кияүгә чыкмады? Юк, кияүгә чыкмады. Сезгә багышладыгымы? Безгә инде. Ул бер яктан ничек дип әйтим инде. Ул вакытта бүтән заманада бит инде кабат кияүгә чыгарганмысың, андый уйлары да булмады. Уйлары да булмады. Белмим, аны дөресен әйткәндә эченә кереп кешенең Сез нигез белән сөйләшкәнегез юкмы турда? Сөйләшкәндер, аны утырып сөйләшкән чакларда булгандыр инде. Аны дөресен әйткәндә хәтерләмим. Аны төгәл итеп әйтә алмыйм.
Өзім ағартқан шәшігіне сыйпыда білмәгәніме шуна уйлап неше қабат бәғіріні тілгәледі өзім ағартқан шәшігіне сыйпыда білмәгәніме шуна уйлап неше қабат бәғіріні тілгәледі. Бүгін әңгіз исән сау? Исән сау Аллаға шүкір. Қайда еші? Лайыш районының Гәбиш бистәсендә, анда инде бер туган апаның йортлары аларның, шунда инде аның бакчасы да, ике теплицасы, шунда мәш килә. Диндә мәчеткә йөри. Шулайрак. Субханалла. Һәм менә 1 сентябрь алдыннан әти китә дисез, сез ул көнне хәтерлисезме? Хәтерлим, әле ул көнне минем кайсы буяктан микән кашны ярган идем мин. Ул көнгә хәтлек шул теге тутырылган шар артыннан йөгерә, тегене өскә карап, мусорный бак эченә теге шуны да киттем. Элек теге калайдан ясалган баклар иде инде, шәрәгән, нәрсә эшләткән. Шуңа кашны ярып, әле ул нидә инде күгәргән тимер булып торып, теге шише дә булды, теге гнойлар да китеп барган шулай. Шул 1 сентябрьгә баргандан инде уянгачтан, ул инде барбер 8 яшьтә теге аңлый торган, тулысынча аңлый торган бала түгел идем мин. Инде соңгы елга озаткандагына инде менә шул шунда гына теге бала булсам да инде ул Барып җиттек, күңелгә нәрсә булган. Теге аңлый башладым әтинең юк икәнлеген. Нәрсәдән китеп барды әтигез? Йөрәге туктады. Инфаркт. Көтелмәгән югалту булган инде, нигез өчен бигрәк тә. Аны теге шилитран кеше дип тә әйтеп булмас иде. Бу минем теге гәүдәдә конституция тела дип әйтгәндә аңа күбрәк теге охшашрак. Буннан андый ниләр предпосылкалар дип әйтик. Булырга тиеш түгел иде. Булырга тиеш түгел иде. Һәм димәк, әни сезне ике баланы ялгызы күтәрә, һәм хыял алып килә Казанга. Һәм Казанда сез җырчы булырга туры керәсез. Казанга институтка кергәнче мин әле минем әнинең бер туган сеңлесе бар. Ул инде шул теге берәр ни эшләсәм дә инде нәрсәдер анда-монда йөргән чагында гел җырлый торган идем мин. Улам, сиңа укырга кирәк, сиңа фестивальләрдә, конкурсларда катнашырга кирәк. Кичкенә апа гел миңа әйтә торган иде. Инде беренче шул сандугач кирде күңелгә. Татарстан яшьләре барлык музыкаль фестивальләрдә, конкурсларда инде алар мине җизни белән УАЗикка утырып, шул бөтен булган ДК химикларда узган конкурсларга барысында да катнашырга тырыша идек. Газетада укып чыгарды инде ул кичкенә апа Салават абыйның актер эстрада бүлеген ача, бар, документларыңны бир, мәйтәм, кичкенә апа, мин кем соң инде, анда миннән дә яхшы җырлаучылар бар. Барысы да билгеләнгән инде, мәйтәм, мин анда кемгә кирәк инде дип. Юк, бар. Маэстро номер 1 бит инде, аның курсына эләгәсең, укып та бетерәсең, тавыш та бар, ләкин эстрадада калмыйсың. Бер танылган компанияга килгәннән соң, син безнең формат түгел диләр сиңа. Һәм нишләп торсың, дәвам итмисең? Анда алай да булмады. Ул танылган компанияга барганчы, мине ничектер
бик аның хәтлек танылмаган бер компания чакырган иде. Энекәш, данныйларың бар, җырларны алабыз, нитәбез, менә шулай, шундый процент белән эшлибез. Риза булсаң, безгә кил. Анда инде төпләнеп, бер кайда китмичә, уку да беткән дигән сүз. Мин инде Фирдания Исмәгыйловна безнең декан. Килдем дә инде менә шундый хәлне әйтәм. Миңа инде укырга вакыт калмастыр дип, дөресен әйттем яңа. Шулай. Мин китәм укудан. Ташлап. Университеттан. Какой китәсең? Полный портуздырып, мине тегене оршып дип инде Саузакишны чакыртып Кыскасы тотып калдылар. Сине укып биргән барысында, менә сине хәзер алалар, әзме күп вакыт үткәчтен, син бу дөньяда, бу тормышта, тем более иҗат тормышында беркемгә дә кирәкмәячәксең. Аларның тәнкыйте, сүзләре миңа бик башка кирип калды инде. Вакытында Саузакишкә дә, Фирдания Исмәгыйловнага да бик рәхмәтлемен, ул вакытта мине туктатып калган өчен. Инде син әйтмешле беленгән продюсерский центрга баргачтан инде. Анда инде алмадылар мине. Бәлки менә бу хәл килеп чыккачтан тегендә дә кертмәскә ниндидер Аллаһ Тәгалә дә саклагандыр, Саузакиш та саклап калгандыр. Шулайрак дип уйлыйм мин. Гомерләр чаба, тузаннар калын, язмыш йымгады. Еллар тиз үтә, күзләре килә, кышлары үтә, язгы талпыну, җанны җилгедә, гомер агымсу, ташкыны ярсу, туктатам димә. Еллар агышы, җиллә бурла, давыллардына, үзгәртеп булмый, кеше язмышын, гомер агымсу, ташкыны ярсу, туктатам димә. Еллар агышы, җиллә бурла, давыллардына, үзгәртеп булмый, кеше язмышын. Тапшыруыбызның генераль партнеры Омикрон клиникасы сезгә тормышны барлык матур төсләрендә күрергә ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника, заманча медицина җиһазлары, күз күремендә алау бары тик 12,990 сумга. Омикрон клиникасында бик күп канәгать калган пациентлар. Ул Казанда Зенин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Рәхим итегез. Бер караганда бит инде менә ул бер вакыт кына дип җырлыйлар, җырларда да бер вакыт кына. Һәр кешенең бер шундый янарга теләгән вакыты була, эшләргә теләгән вакыты. Синең үкенечкә калмадымы соң? Әле күптән түгел генә бер сүзне ишеттем дә инде, аның мәгънәсен аңлатырга сорадым. Сезнең ябылмаган берәр гештальтыгыз бармы ди? Митам гештальт нәрсәсең ул? Ул инде элекеге эшләнеп калмаган эш инде. Менә ул вакытта мин ул сорауга ничегрәк хәтерләмим дә нинди җавап кайтарган. Хәзер мин аңлыйм. Менә шул гештальт дип әйтсәк, студент чакларында башлап җибәреп инде килеп чыкмаган хыялларымның берсе шул җырлау. Менә шул гештальтны мин яуып куйганмындыр инде. Хәзер инде ул минем гештальт өчен түгел, үземнең тамашачымны таптым дип әйтсәм була. Аларга инде үземнең иҗатымны, җырларымны күбрәк, сыйфатлырак рәвештә тапшырырга. Күптән көттем синең белән күрешкәнне, язмыш мине бу бәхеттән өлешләде. Сиз
Сезмей қалдым қысқа вақыт кетті узып. Йөрәгемне сағыш қамшы алады сызып. Жетмей қалды көңіліме сенің жылы. Дайымы қалдым сұлышыңын қайнартыны. Кетіп бардың сүрәтің көзілерімді. Мұқтаж едім сенің татылы сөзділеріңе. Гештальт явыр үшін генә дип әйтмәсейдім. Соңыннан үкінірге қалмасын деп бір жырына, ол дұрысын әйткәндә 3 жыр Булатны хаман теге Булат Шариповтан сорыйдым. Бир инде әйтәм берәр жыр. Әйдә яздырыйк. Бір күнне 3 жыр җибәрә ул миңа. Булат әйтә, Нияз буш. Бу вакыт бу арада. Әйдә аның янына барып кайтабыз. Нияз Вәлиевтән сез бара. Мәйтәмәйдә шул араларга аятлар кермәс дигән җырны без аның белән бергә утырып, шул теге инструменталкларын барысында киңәшләшеп, җыеп инде менә шулай туды. Уйыннан уймак килеп чыккан шикелләрек табылды инде ул. Ялгышып адашкан җаннарының язмышлар игезләп парлаган. Ни гомер төзелгән бәхетнең шәпләрен үзәргә юл куймам. Гомерләр бит синесез үтелгән. Тормышлар җайланган бик күптән. Инде мин йөрәгем түренәм, ятларны һич кертмәм, юк кертмәм. Бір башлагачтан туктысы килми. Аннары инде җырларын да яздыра башладык. Яңа аранжировщиклар, минем өчен яңа аранжировщиклар белән таныша башладым. Ул инде эштән кала башка, минем өчен әле менә интервьюны башлаганчы син әйткән идең. Мин кайфую дип инде. Ул начар сүз түгел бит инде. Мин дә эштән кала башка инде кичләр күрешеп, аранжировкаларын яздырып абстрагировался. Тормыштан теге эшмәкәрлек нейнән. Аңлыйм син нәрсәне. Һәм шул рәвешле бер артлы җырлар туа башлады һәм хәзер инде син бит инде профессиональ дәрәҗәдә эшлисең. Менә синең сольный концерттан узды. Юкмы соң шундый теләк, яра бизнес булды бит инде. Хәзер менә иҗатта гына калыйм дигән. Ул ничегрәк дип әйтим. Бездә татар эстрадасында минем уйлавымча җыр белән генә тамак туйдырып булмый. Ул синең әле нәрсә әйтәсем килә. Менә җырлар яздырам, аранжировкалар ясыйм. Мен ясаганда коммерческий проект итеп үземә тегене күрмим, санамыйм. Аны беренчедән җаның белән эшләргә кирәк. Үзеңә тегене үзең аша кичереп инде барлык менә бу ниләрне мин иң беренчедән кайфую. Опять-таки тагын шул ни сүз килеп чыга. Рәхәтләнәм мин ул эшне эшләгәндә, эш дип әйтсәк инде. Тормышка килгәндә инде, анда синең төп һөнәрең булырга тиеш. Инде гаиләдә бар бит инде, гаиләне дә тукландырырга кирәк. Бар. Ир кешенең 70 һөнәре булырга тиеш. Һәм синең төп профессиональ һөнәрең ул төзүчелек икән. Ул төзелештә шул теге төзелешкә транспорт, теге спецтехника ише әйберләрне теге кертсә инде, шул ук бер юнәлеш дип әйтик инде,
Менә син Салават Фатхетдиновның укучысы һәм бу сорауларда инде беләм син гарыктыр. Бер вакыт Рафис Калимуллин әйткән инде Салават кебек җырлау модадан чыкты буга инде, ләкин менә Альберт әле һаман да Салават кебек җырлый дип. Син еш ишетәсең андый сүзләрен үз адресыңа һәм ничек реакция белдерәсең? Элек күбрәк ишетәйдем. Хәзер андый әйтү югалып бара. Ни өчен? Аны инде мине тыңлаган тамашачы дип әйтик инде, алар ишетеп торалар. Бар теге Бурма миллизмлар Салзакичның. Тембр, лирический баритон. Охшашлар бар. Но алайда кеше айра белә бүгенге көндә. Бу Салават түгел, бу Альберт җырлый дип. Яз җитсә урманнар уяна, былбыллар оялый гөлләргә, хыяллар давалый йөрәкне, ашкынып яз килгән гөлләрдән. Хыяллар, хыяллар, турасыз хыяллар, сагышлы йөрәгем түгендә, өметләр уяна, күңелләр моңлана, йолдызлар сибелә күгемә. Хыяллар, хыяллар, турасыз хыяллар, сагышлы йөрәгем түренә, Ümitler uyana, күңелләр моңлана, йолдызлар сибелә күгемә. Йолдызлар сибелә күгемә. Менә мин социаль челтәрләрдә куйгачтын, Альберт Валиуллин кунакка килә, нинди сораулар бирергә телисез дип. Альберт, ышанасыңмы, юкмы? Бер генә иратта бер соракта язмады, бөтенесе хатын-кыз. Һәм син бу кабат раслый инде, синең нәкъ менә хатын-кыз аудиториясына эшләвең. Моның ниндидер үзенчәлекләре бармы? 40 яшьтә инде безнең гүзәл затларыбызга килгәндә, аларга кемнеңдер тормыш бит инде бара ул. Кайбер чакта әз генә хыялланып та, уйланып та китәс килә. Кемгәдер менә шул җырлар инде күбрәк бит инде мәхәббәт темасына язылган җырлар. Алар инде сообщениелар язганда да менә яшьлегемә кире кайтарып куйдыгыз мине. Һәрбер җырның үзенең аерым тыңлаучысы бар. Миңа килгәндә дә инде кемгәдер бу җыр ошый, кемгәдер бу җыр ошый. Күбрәк хатын-кызлар. Безнең статистикада бар, теге бүтән площадкаларда караганда да, анда бит инде аккаунтка карата күренеп тора процентным соотношением. 100%ка 75, шул 80% күбрәк хатын-кыз. Мин 100 дип уйлаган имсинең. Почти 100-гә якынлаша. Рәхмәт. Күбрәк хатын-кызлар тыңлаган өчен. Женщина двигатель прогресса дип юкка гына әйтмәгәннәр бит. Кем ничек тә әйтсә дә, хатын ул барыбер теге башның муены. Ул тормышта да инде күп ират кешеләрнең югарыга менгезгән кешеләр, алар инде безнең тормыш иптәшләребез, хатыннарыбыз, безнең хәләл җефетләребез, җимешләребез. Шулай мин уялмыйча әйтәм. Әлбәттә. Шын һәрбер ират шулай әйтергә тиеш, чөнки бит әле икәү кайткач тагын тормыш дәвам итә. Ул бүгенге көн белән генә калмый. Шулай, Лилия. Ашыган тормыш арбасы сикәлтә чыгып торан. Югыйсә бит язмыш язган, югыйсә бит язмышы язган гомерләрнең узалымы. Ашыга тормыш арбасы сикәлтә чыгып тора, ашыкканда калдырма син, төшереп ярты юлдан. Ашыкканда калдырма син, төшереп ярты юлдан. Ашыга тормыш арбасы сикәлтә чыгып тора, ашыкканда
ашыққанда қалдырма сен, түшіріп ярты юлдан, ашыққанда қалдырма сен, түшіріп ярты юлдан. Ашыққанда қалдырма сен, түшіріп ярты юлдан. Түшіріп ярты юлдан. Ғайланың башында мужик кіші боларға тейіш. Андай заманалар біткендір деп ойлаймын. Бір-біріңді яратып, хөрмәттеп яшасаң, ол бетінде балалар да бізге қарап. Ол көбірек бүтін копирующий элементлар деп енді балалар көбірек әті-әнесінен алалар. Шоңа көрі сауыт сабасында вақыты болмаған шақларында юып аласың, ошарға да пішіресің. Ошарға пішіру ол менің вообще тігіні қозғалған ол яқтан мен көбісінше өзім пішірем. Тігіні не то, что не доверяю, Ошисыңа процесс. Ошларға келгенде ашны мен бек яратам. Күніне бір тапқыр болса да ош ашым мен. Үйде болмаса да ашарға тырышам. Ол шулай балашақтан қалған нейінді ашны бетінде пішіріп қойайдық, әне пішіріп қойайды. Шул 3-4-5 күнге жетерлік қой бір шақта. Ид бетінде ол күн сайын ашы тұрған әйбір түгіл еді. Болмаудан түгіл, бар еді ол. Заводта эшләгән әни, 2 бала, аның мәшәкате дә бар бит әле аш пешерүнең. Мәшәкате дә бар. Вакыты да кирәк. Анда да барып киләсе бар. Безнең бакчада бар иде, шалда торганда. Бакчага да барып кайтасы бар. Төрле эшләр бар инде. Дөнья куасы бар инде. Иң әле өйрәнеп бетмәгән ризыкларның берсе шул камыр кую, дөрес иттереп камыр кую. Миңа күбрәк теше камырдан Ошо инде өчпочмаклар, өлешләр, ниләр әле камырга Тотынмый торасың. Тотынмый торам, пловны пешерә белмим. Яны менә бу атнаны пешерәм, атна үтә тагын менә бу ял көннәрендә пешерәм дип үземә тегене планлаштырып куям да пешермим. Я куркытамысың инде, аны бүтән кешеләрнең пловларын инде ошагачтын, шуның хәтлек тәмне булдыра алмас дип. Син шундый тәмле итеп сөйләдең, кайтып плов пешереп ашыйсы килә башлады инде. Дуслар, барыгызга да хәерле көн. Инде без бүген кабат сезнең белән ашарга шашабыз. Абрикосны йомшагын алмагыз, чөнки грилгә куйгачтан инде ул сезнең изләшәк. Грецкий шикләүкне салып чыгып, инде бал кашык белән әз генә бал истәп чыгабыз. Шул лимонад белән эчеп җибәрсәгез, шуннан да тәмле йөрий. Менә гади тормышта Альберт нинди әти һәм нинди ир-ат? Синең улың үсеп килә дип беләбез инде без. Әйе, малайга 11 яшь, быел инде ала бирсалар нәрсә 6-нчы сыйныфка бара. Син әти буларак нәрсәне мәсәлән рөхсәт итә аласың, нәрсәне юк? Нинди кыйммәтләр салырга тырышасың? Әйткәнемчә, безне инде әни бер үзе тәрбияләсә дә, без бернигә дә не нуждались дип мохтаҗлык кичермәдек. Аллага шөкер, өстебез бөтен, тамагыбыз тук иде. Алай да кайбер әйберләр алар битендә ашау ягыннан гына түгел, бүтән кием ягына да таба миңа килгәндә вообще инде ул мин двинутый киенергә булса, хатын кызлар шикелле кибеткә кердем, все. Югаласың. Мин югалам. Бар инде кибетләр, үземә сайлап алган, шунда барып инде кайбер чакталар инде җибәрәләр, һәр битендә бүтән кибетләр шулай. Шуңа күрә балага килгәндә дә инде сораган әйберне
гел аларга тырышасың. Мөмкинчелек бар, аласың. Но аның тискәре ягы да бар. Бузып бетерәсе килми. Эшебез сине карау, чтоб ты ни в чем не нуждался, а инде сине яктан ул уку ягы, мәктәптә поведениең, укытучылардан начар сүз ишетмәү. Шунысы безнең өчен зур бәхет дип аңлатабыз инде. Менә Альберт Валерьевич тагын нәрсә бәхетле итә ала? Гомумән, бүген син бәхетле кешеме? Мин бәхетле кеше. Аллага шөкер, тормыш иптәшем бар, балам бар, яраткан эшем, ул иҗат ягыннан да яраткан эшем, булай да эшләгәндә акча эшләр өчен бара торган эш түгел, яратып эшләр өчен бара торган эшем бар. Икәү бергә басып торабыз без, сөю дигән сынавы каршында. Бу мәхәббәт безгә сыңлап килде, оныттырып килде барсыны да. Син дә ялгыз, мин үзем дә ялгыз, икебез дә барлы ялгызлар. Бер елганың ике яры кебек, ушылырлык түгел язмышлар. Син дә барлы, мин үзем дә барлы, икебез дә ялгыз барлылар. Бер елганың ике яры кебек, ушылырлык түгел язмышлар. Әгәр дә менә бер генә мөмкинлек булса, син бүген нәрсәне эшләр идең? Әтине кайтарыр идем. Иң зурысы шул. Менә бүгенге көндә андый мөмкинчелек булса, ул хыялларның инде иң беренчеләрдән шул булыр иде. Димәк, сен күңелеңдә кереп калган иң зур яра да нәкъ шулаймы? Балачакта уканы югалту. Ул беренчедән инде һәрбер кешегә мин телим, әтиәнләре һәр вакытта исән сау булсыннар. Мин әтигә дә, әнигә дә якынрак идем. Инде әти кая гына бармаса да, мин әтинең койрыгы шикелле, гел аның артыннан ияреп йөри идем. Гөмбәгәме, авылгамы, берәр стройкага китсәмме, тагын кая барсаммы, гел не, әти, не. Гел шулай йөри идем. Ну, яны бүтәнчә күзгә дә китерә алмыйм. Менә сиңа бер ни мөмкинчелек бирелә, нишләтер идең? Туганнарың яныңда гел туганнарың гына булсын иде. Җитми калды күңелемә синең җылы, таймый калды сулышыңны кайнар тының, китеп бардың сүрәтең күзләремдә, мохтаҗ идең синең татлы сүзләреңә, мохтаҗ идең синең татлы сүзләреңә. Булган яшылыкка мин сөенә беләм. Кешене мин начар кеше китеп бара, аерылып бара. Тормыш үзе куя инде ул кирәкмәгән кешеләрне. Ничә ел синең кешең яныңда дип әйтә торган сүз түгел, яхшылыкны бәялый торган сүз түгел. Хәзер бигрәк тә. Хәзер бигрәк. Кешене дә аера башлыйсың, белә башлыйсың. Ул бит инде үзең нормальный булсаң, ел яшь өстәлгән сайын синең зихенең арта, акыл күбрәк инде кайбер чакта әйтмичә дә китеп барасың. Әйтәр бит лучше обойти. Тынычлыгын кадерлерәк инде.
кайбер мезгилләрдә. Күбрәк шулайдыр. Әйтер сүзең кимеш булса дәшми кала алтын дип юкка гына әйтмәгәннәр. Ә башта бик дәшәсе килеп торса да. Ул Хәзер чыннан да шулай. элек дәшелгәндер, хәзер әйтәм бит, акыл күбрәк дигәне яклы. Әйтмичә. Акыл җибәрү яклы ситуацияны. Менә тамашачы биргән сораулар арасында бик матур сораулар да бар. Шуларның берсен сиңа бирәсе килә. Җырлана торган җырлар арасында репертуарда нәкъ менә кемгәдер махсус атап язылган җыр бармы? Хатын әйтмеш ди. Син миңа что ли бу җырны яздың? Менә бу безнең арабызда безнең турында что ли бу җыр? Митәм юк инде, ул бит инде барлык языла торган җырлар, ул һәрбер кеше үзенә кабул итә. Аерым махсус тигене кемдер өчен язылган дип әйтә алмыйм. Теге яхшы мәхәббәт булса, хатынга язылган. Әле Бик яхшы булмаса, бик яхшы булмаса инде, булса, хатынга түгел. ул бит теге тормышта да гел теге яхшы булып бармый, кайбер чакта тегене шушы Бураннары да чыгып ала, әлбәттә. Нормальный семьяда Әлбәттә. алай булырга тиештер дип уйлыйм мин. Монотон ул беркайчан да тегене. Яхшы әйбергә бармый. Шуңа күрә митәм һәрбер җырны үз тегене халатыңа кабул ит. Менә бусы, значит, под такое настроение сиңа, бусы под такое. Я говорю, на һәр тегене атнага полный тегене номерлап чык та әйтәм. Үзеңә ничек ошый әйтәм. Тыңла. Юк, теге махсус кемдер өчен язылган җыр юк. Сезнең мәхәббәт тарихын беләсез килә. Безнең мәхәббәт тарихы. Ул Казан баласы дип әйтә инде. Без аның белән Казанда таныштык. Безнең аермабыз да 8 яшь. Бер очрашуда миңа әйткән иде инде. Әйтәм, ты станешь моей женой. Ага, сейчас разбежался дип әйтте инде ул. Ну, свидание. Шулай ничектер китте үзеннән үзе. Синең кеше икәнен аңлады. Әйе. Минем бер ара эшемдә курку бар иде. Үземә теге тиң кеше таба алмам дип. Миңа прям тегене курккан идем. Вроде теге аралашасың, очраша башлыйсың, ничектер аннан курка башлаган идем. Митем, неужели мин ярата белми торган кеше? Ярата белми торган кешемсең или тегене, наверное, әле үземнеке тегене очрамаган дигән ниләр белән, уйлар белән үземне тынычландыра идем. Андый әйберләрдә булганы бар. Сер түгел. Бүген син үзеңне ярата белә торган кеше дип әйтә аласыңмы? Тормышташмы? Син үзең турыда менә, әйе, Альберт ул ярата белә торган кеше дип әйтә аласың? Мин ярата белә торган кеше. Мин яратам. Менә бүгенге көндә инде тулысынча ул менә таныштык, өйрәнештек. Безнең туйда әллә ни теге помпезный булмады бит инде. Без ресторанга бардык, икенче көнне мин эшкә киттем. Теге медовый месяцлар ниләр булмады безнең. Без никахтан соң гына никах укыткачтан шул чит-илгә ялтырга киткән идек. Теге язылышу инде безнең хатын булгачтан, кырсаклы булгачтан без инде туйлар уздырга булмадык. Мин ярата белә торган кеше, мине яраталар. Шуңа күрә мин үземне иң бәхетле кеше дип саныйм. Ниндидер стереотиплар белән яшәмисең син? Юк. Күңел кушканча. Мин гомумән тегене легок на подъем дип әйтгәндә, теге эшне башлаганда да берәр кемдер теге киңәш бирсә, киңәш итсә, менә моны эшләп кара. Вакыт булса, аны бит көтеп торасы юк. Бүгенге көндә иң кадерле сидер инде ул вакыт. Әлбәттә.
Күнләшәм дигән буласың, яннарыңнан куасың. Көнчелек утын нигәсың, гел үрләтеп торасың. Яшигәле тормыш итәме, яшәүнең ямен аңла. Көнләмәле синдә мине, көнләшмигенә яра. Яшигәле тормыш итәме, яшәүнең ямен аңла. Көнләмәле синдә мине, көнләшмигенә яра. Ә сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда дәваларга мөмкин. Операция ни бары 12 минут эчендә ясала. Зинин урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omikron.kzn.ru сайтында таныша аласыз. Ә менә синең аудиторияң хатын-кыз бит инде, без бу турыда сөйләшеп тә үттек. Ә менә тормыш иптәшеңдә көнләшү хисе юкмы? Ягъни синең аңарга 8 яшь аерма бар, бер аерма бит инде ул. Без инде тормыш иптәшем белән 16 ел иткәнемчә бергә. Аны бер-береңне теге белеп бетердекме соң инде, притерлись, урысча әйтмешли. Мин теге башлыйм микән, башламыйм микән андай уй фикерләр белән йөргәндә, үземне генә теге үз җайларымны гына карамадым. Мин беренчедән аның белән киңәшләштем. Әйтәм, вроде әйтәм хочу, а вроде не хочу. Ну, если, говорит, хочешь, надо же это. Я говорю, ну, белмим. Әйтәм, ул бит инде үзем аңлыйм мин. Әгәр дә ки каядыр нәрсә менә шундый шул ук теге сообщениеләр язганда һәрбер кеше төрлечә кабул итә андый ниләрне. Без инде миңа килгәндә бу инде җырны башлап җибәргәчтен, ну чё, кто тебе пишет там, теге сумсы. Әйтәм, әйдә утыр бергә укыйбыз. Теге көнләшү дигән әйбер юк. Әйтәм бит, без бит инде күп еллар аның белән бергә. Ул мине белә, мин аны беләм. Теге син кайда, кайчан кайтасың, кая ниләр, андый әйберләр юк. Безнең теге полный доверие дип әйтик инде. Еллар белән сыналган мөнәсәбәтләр. Шулай ул диге. Анда ничек дип әйтим? Ул көнләшү булса, ул гомер буе булачак. Әгәр дә ки бер-береңне аңлый торган кешең булса, андый проблема бер кайчан да тумый. Ягъни синең популяр булуың сезнең мөнәсәбәтләргә бер ничек тә тәэсир итмәде. Шул бер ягы бар инде. Әйтәйин дә анда бар икән. Юк, син мин синең белән бармын. Нигә? Фотога төшәргә яратмый булды. Юк. Теге фотога төшкәндә, нигә төшкән, килгән күрә, әйдә бергә төшәбез. Юк. Ну, может быть потом. Теге мин теге нас басым ясамыйсың. Көчләп тегене кешене әйдә шулай итик, әйдә булай итик, әйтә торган кеше түгел. Шуңа күрә уялчанрак ул мин. Һәм бу сиңа шый. Аның тыйнаклыгы һәм ялчанлыгы. Шундай нур белән сөйлисең син бу турыда рәхәтләнеп, матур итеп. Ул аңа да комачауламый, миңа да комачауламый. Но бергә һәрбер тегене җирләрдә булсак инде, миңа ул икеләтә күңеллерәк. Бар әз генә тегене. Зажатость дип әйтә инде. Ул безнең менталитет инде, татар хатын-кызның тыйнаклыгы, ул аны бер кайда куеп булмый инде. Ул йөрәк күңелдә тора торган әйбер. Ә бүген синең күңелдән инде җыр яңгырый, Альберт. Вазыйх абый Фатыховның сүзләренә язды Риваль Хисматуллин мәхәббәт йозагы дигән. Бүген премьера инде. Алла бер салатласа концертта яңгыраячак. Инде концертка килгәндә бер-ике сүз аннары тагын өстәп алырмын. Яхшы. Бикеле күңел,
Бикіле йөрәк, ашқышыларын салдым суларға утлы сүйі. Янып күйі қалды бары ялғыз ойларда. Мына шулай рағыл. Үйреніп бітіп, Алла берсе музыкаль площадкаларға шығарып, оңышлы жыр болсын. Сен бик түгел сөйлейсің, мен хатта сенің продюсерсіз өзің генә сөйләвеңне белгәч, ничектер аптырап та калдым. Чөнки менә бик күп җырчылар әйтәләр, мин күңелемә ошый һәм мин аны җырлыйм. Мин аның хит буласын белә алмыйм, аңлый алмыйм диләр, сөйлый белмим диләр. Ә син рациональ, син бөтен яклап уйлап сөйләйсең аларны. Мин аны теге шын дөрестлеген кабул итәм үземә, ул бит инде җырга килгәндә дә җырлар гел хит була алмый дип әйтәсем килә. Әйтәм бит, хит булса, аның диапазоннан да тормый. Ниндидер проходящий ноталар булганда, теге җырны бит тыңлаганда да бар бер җире, ни өчен ул җырны син гел теге тыңлыйсың. Менә 100% җыр, ул 100%-нда 25% синең прям күңел кылларын теге тидереп ала торган. И һаман шул җырны, шул ни урыны өчен тыңлыйсың. Менә монда минем җырларга килгәндә дә инде әйтәм бит, мин аны күңелем белән ничектер сизәм. Менә бусы вот килеп чыга ул. Булары аның үтеп китә торган җырлар. Кайсы берсе инде аның бәлки вакыт үткәчтән, ул бит инде кешенең настроениесына да карап, ул шул ук теге минем җырларны тыңлый. Әйтәм бит. Әлбәттә. Кемнеңдер теге талашкан чаклары була, кабыза да тынычланып ярар инде. Ачуланма. Ошошмы дип. Күңелләрнең төрле хәле була. Бар. Бик зур рәхмәт сиңа бүгенге әңгәмә өчен. Менә шул тоемлау хисең сине бер кашан да ташламасын. Хит җырлар туып торсын. Гомумән бәхетле ир-ат, бәхетле артист, бәхетле кеше булып яшәүдән туктама. Уңышлар сиңа, Альберт. Рәхмәт бик зур. Сез Яңа гасыр телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Әлеге 1 сәгатегезне нәкъ менә безнең иҗат төркеме белән үткәрүегез өчен тирән рәхмәтемне белдереп, мин Лилия Кадырова сезнең белән бүгенгә саубуллашып торам. Исән-имин булыгыз, тормышны яратып яшәгез. Яңа гасыр телеканалында күрешербез.